Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бөрханова, чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәйдә йөкле хатын кызлар өчен бәйрәм узды. Я отрезаю пенечки 10-12 сантиметров. Көзге уңыш җыелды, бакчачылар хәзер нинди эш белән мәшгуль? Зәйнең икмәк кабул итү предприятиесендә янгын чыкты. Россиядә яңа бәйрәм барлыкка килде. Ул йөкле хатын кызлар көне. Аны елына 2 тапкыр 7 апрельдә һәм 7 октябрьдә билгеләп үтәчәкләр. Шул уңайдан Зәйдә беренче чара узды. Миссия проекта – беременность должна пройти так, чтобы ее хотелось повторить. Район үзәк дәваханәсенә йөкле хатын кызлар чакырылган. 7 октябрьдә алар өчен бәйрәм узды. Бу чара демография илкүләм проекты буенча оештырыла. Яңа датаның үзенчәлекле булуын үз чыгышында башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев та билгеләп үтте. Дай Бог вам хорошо преодолеть этапы беременности и родить на свет замечательных детишек, которые станут, конечно же, будущим нашего муниципалитета, нашей республики и нашей страны. Еще раз с праздником. Праздник действительно уникальный. Хорошо, что его кто-то придумал, нашел для того, чтобы восхвалить вас за то, что вы делаете, то, что вы увеличиваете нашу нацию, рождаете таких замечательных детей, а потом они превращаются в уникальных, замечательных взрослых. Район үзәк дәваханәсендә 100-дән артык хатын-кыз йөклелек буенча исәптә тора. Булачак әниләрне һәр кайсы кайгыртылып, аерым игътибар күрсәтелә. Югары профессионализм, яхшы мөнәсәбәтләре өчен баш табиб Айдар Фатыхов, акушерлык бүлеге мөдире Виталий Егоров, табиб-акушер-гинеколог Ирина Исаева тормыш өчен Россия иҗтимагый хәрәкәтенең рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Чарада шулай ук ЗАГС бүлеге җитәкчесе дин әһелләре чыгыш ясады. Булачак әниләр медицина һәм социаль ярдәм күрсәтү мәсьәләләре буенча белгечләрдән консультацияләр алды, иҗади коллективлар матур чыгышларын бүләк иттеләр. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйлеләр зур югалту кичерә. Кичә авыл хуҗалыгы өлкәсенә икътисадка, спортка зур өлеш керткән райондашыбыз Шамил Салахов белән хушлаштылар. Ул эшчәнлеген авыл хуҗалыгы өлкәсендә башлый. Үрнәк совхозында баш инженер буларак Якты Йылдыз Искра колхозларында хезмәт куя. 80нче елда агрохимия берләшмәсенә җитәкче итеп билгеләнә. 1987 елдан 2005 елга кадәр модульле тимер металл корылмалар заводында директор вазифасын башкара. Районны газлаштыруда, төрле социаль объектлар төзүдә аның өлеше зур. Төзелеш өлкәсендә дә нәтиҗәле хезмәте өчен аңа Татарстанның атказанган мактаулы төзүчесе исемнәре бирелә. Шамил Салих улы Сәләхов быел май аенда үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Озак вакыт авырудан соң аның йөрәге тибүдән туктады. Бакчачылар уңыш алган мәйданнарны чистартып киләсе ел өчендә хәстәрен күрә. Ә бакча эшләренең иң әһәмиятлесе нәкъ менә көзен башкарыла. Зәйдә танылган бакчачы Мария Гарәпшина сарымсакны ничек дөрес утыртырга кирәклеген сөйли. Да, хорошая земля. Киләсе елга эре сарымсак аласыгыз килсә, уңдырышлы түтәлгә утыртыгыз. Бакчачы Мария Гарәпшина яхшы уңыш алу сыры белән бүлешә. Көл сибергә махсус ашламалар белән тукландыру да мөһим. Делаем бороздочки. После того, как сделали бороздочки, используем вот такой вот помогатор, можно сказать. Делаем глубокую ямку. Берем чеснок и глубоко на 15 сантиметров туда его засовываем. Русларда сарымсакны пукрауга кадәр утыртырга, ә питраудан соң алырга дигән гыйбарә бар. Утыртканда зуррак урлыкны сайларга кирәк. Хаваскер бакчачы кайбер чәчәкләрне дә күздән утыртып калдыра. Тюльпан чәчәге суганчаларын исә 20 октябрьдән соңга калмыйча утыртырга кирәклеген искәртә. Беру вот такой вот очень удобный ящик для тюльпанов, наполняю его песком, выравниваю и закладываю туда. Очень удобно закладывать туда луковицы тюльпанов. Мария Гарәпшина ел әйләнәсе бакчада кайный. Кыш буе киләсе ел уңышын хәстәрли ул. Күпләргә үзенең киңәшләрен бирә. Көздән башкарылган эшләр киләсе елның мул уңышына нигез салу ди.
Адилә Борханова, Денис Сыпатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Синоптиклар фаразлауы буенча бу атнада Татарстанда салкын һәм дымлы һава торышы саклана. Якын көннәрдә Татарстан территориясендә яңгыр, җепшек кар бозлавы көтелә. Җилнең тизлеге 20 метр секундка кадәр көчәя. Төнлә һава температурасы 0-дән төшәчәк. Татарстан дәүләт автоинспекциясендә белдерүләренчә, машина йөртүчеләргә транспорт чаралары арасындагы дистанцияны арттырырга, кинәт тормозга басмаска, куркыныч маневрлардан бигрәк тә каршы як полосага чыгудан тыелырга кирәк. Хәрәкәт итү тизлеге һава һәм юл шартларына туры килергә тиеш. Автоинспекторлар йөртүчеләргә транспортны кышка әзерләргә кирәклеген искәртә һәм юлда йөрүчеләрнең барысында игътибарлы һәм юлда йөрү кагыйдәләрен үтәргә өнди. 01 хезмәте хәбәр итү буенча узган 2 атнада районда янгын бүлеге 12 чакыру алган, шуның берсендә чүп, бер очракта кыска ялганыш була. 5 очракта ялган чакыру буларак теркәлгән, 4-се җитди янгын буларак бәяләнә. 3 октябрь 12 сәгать 34 минутта 88-нче янгын сүндерү бүлегенә Чыбыклы авылында янгын чыгуы турында хәбәр килеп ирешә. Биредә бер шәхси хуҗалыкта печәнлек ишегалды корылмалары яна. Янгын чыгуның сәбәбе кыска ялганыш нәтиҗәсендә корылмаларга ут кабу дип фаразлана. 6 октябрь кичке сәгать 10-да Искезәйдә янгын чыгуы турында хәбәр алына. Биредә Рыбная урамындагы бер йортта ут чыга. Һәлак булучылар юк, янгын сәбәбе ачыклана. 7 октябрь кичке сәгать 5-тә Чаллы-Әлмәт юлында автомобиль януы турында хәбәр килеп ирешә. Поручик авылы янында Ладылы Аргуска ут капкан була. Бу чиракта да тикшерү эшләре алып барыла, янгын сәбәпләрен ачыклыйлар. Узган шимбәдә иртәнге 8 сәгать 39 минутта Зәйнең икмәк кабул итү предприятиесендә янгын чыгуы турында хәбәр алына. Ут ашлык складында барлыкка килә. Тиз арада килеп җиткән янгын сүндерүчеләр утның таралуына юл куймый. Зыян күрүчеләр юк, ни сәбәпле килеп чыгуы буенча ачыклау эшләре бара. 2 октябрьдән 12-сенә кадәр Татарстан басма матбугат чараларына ташламалы бәядән язылу 10 көнлеге башланды. Сез яратып укый торган район газеталарына язылып калырга һәммәгезне дә чакырабыз. Зәйфуклары һәм Новый Зай район газеталарына 2024 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу кампаниясе башланды. Ул 31 декабрьгә кадәр дәвам итә. Бәясе 906 сум 42 тиен. Газета яратучылар өчен сөенеч октябрьнең 2-сеннән 12-сенә кадәр ташламалы бәядән 842 сум 88 тиеннән язылып калырга мөмкин. Моның өчен бары тик почта бүлегенә яки хат ташучыга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу атнада Зәйгә танылган көрәш осталары киләчәк. Яшьлек без сарайында Ринат Фәрдиев истәлегенә көрәш турниры уздырыла. 14-15 октябрьдә Яшьлек без сарайында Ринат Фәрдиев истәлегенә бөтен Россия көрәш турниры уза. Ярышларга республика районнары көрәшчеләреннән тыш илнең берничә төбәгеннән танылган көрәш осталарының килүе көтелә. 200-дән артык көрәшче 18 үлчәү категориясендә бил алышачак. Биредә спорт мастеры нормативларын үтәү мөмкинлеге булачак. 14 октябрь көнне 11 сәгатьтә ярышлар ачылышына җанатарларны көтеп калабыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.